Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Татарлар программасы милләттәшләребез яшәгән төрле чит ил төбәкләрдә булган вакыйгаларны яктыртып кына калмый. Без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерәбез. Аларның яшәешен яктыртабыз, аларны дөньяга танытабыз. Бүген безнең программада татар мәдәни тормышын үстерүдә аларның өлеше зур. Оренбургтан безнең репортаж. Biz үзебезнең Әхмәтбай салынган мәчетебездә булганга күрә, безнең үзебезнең телебезне тагын да бер саклау элемтәсен кертәсебез килде. Көрәшчеләр Каскара шәһәрендә очрашты. Безнең авылда, Таланхан авылы татарча әйтәйгендә, бара секция көрәш. Балаларны актив кызлар да тренироваться итә. Ижауда яшәүче Сания Бакирова белән таныштырырбыз. Сағат 6-да тұрып, ішқа кетәдір. Утында төйәдік, ненде үш бар, шоны шәрәт. Казакстанда бер дини бәйрәм дә ансыз үтми. Мулла Нәгыйм Мусаев белән таныштырырбыз. Хайруин Ришат. Әлбәттә ул мәчетне давай бин алайым, аны мен ремонтировать итәм, мәчетне ачабыз ди. Тапшыруыбыз ахырында көрәшчеләр сәхифәсе. Табиб Эшкуар шәһәрдәге Хөсәйния мәчетендә җирле мөселман дини оешмасы рәисе. Сүзебез Оренбург шәһәренең татар милли мәдәни мөхтәрияте туган тел рәистәше Рөстәм Мананов турында. Оренбургта татар мәдәни тормышына әлеге оешма зур өлешен кертә. Якташларына ярдәм итеп торучы милләттәшебез Рөстәм Манановның хезмәте һәм гаиләсе турында Фирүзә Абсалямова. Рөстәм Мананов тумышы белән Сакмар районының Үргешебенле авылыннан. Балачак хыялын тормышка ашыра. Оренбург медицина академиясеннән соң табиб булып эшли. Табиблык белән берлектә ул Оренбургның Хөсәйния мәчетендә җирле мөселман дини оешмасы рәисе вазифасында башкара. Рөстәм Файзрахман улы гыйбадәтханәдә үткән барлык чараларның оештыручысы да. Безнең дәресләребездә ислам дәресләреннән башка үзебезнең туган телебезне дә барабыз, татар телен дә барабыз. Соңгы елларда дини тәрбия алуга игътибар артты. Шуңа да өстенлек балалар белән эшләүгә бирелә. Бу елны үзе оештырган татарча диктант акциясында да алдынгы сафларда иде. Бөтен вәгазьләр татар телендә башлана. Һәм бездә дә ул аны шул гырыф-гадәт бар. Чөнки инде без үзебезнең Әхмәтбай салынган мәчетебездә булганга күрә, безнең үзебезнең телебезне тагын да бер саклау элемтәсен кертәсебез килде. Оренбург татар милли мәдәни мөхтәрияте өлкәдә күп кырлы, эшчәнлек белән аерылып торган милли үзәк. Эшкуарлык һәм хәйриячелек мөхтәриятның төп юнәлешләре. Шулар арасында ветераннар өчен үткәргән кичәләр, татар киносы көннәре, Татарстаннан килгән язучыларны, артистларны кабул итү. Мөхтәрият һәрбер чараны мәктәпләр, татар театры, китапханәләр, гыйбадәтханәләр белән бергә уздыра. Бик ачык, милләт җанлы кеше, бик идеялар күп буланың, ветераннар белән күп чаралар үткәрдек. Һәрбер чарада аның компаниясе ул үзе актив катнаша, җитәкче буларак та, игәнәче буларак та. Шәһәрдә нинди генә чара үтмәсен, анда Маннановларның барлык гаилә әгъзаларын күрергә була. Гаилә башлыгы күпчелек вакытын эштә үткәрә. Рөстәмгә хатыны Анжелика, хуҗалыкта да, йортта да таяныч. Маннановлар гаиләсендә 3 малай үсә. Владикка 15, Әмиргә 7 һәм кечкенә Дамирга 3 яшь. Анжелика Рамиль кызы Петербург университетында белем ала. Белгечлеге буенча психолог, логопед, балалар белән дәресләр карау аның өстендә. Әмир 1нче сыйныфта укый. Владик әти-әнисенең горурлыгы. Бишле билгеләре генә алучы егет әдәби китапларны инглиз телендә укый. Кечкенәләре Дамир рәсем төшерергә ярата. Йорттагы бай китапханәнең дә үз сере. Манановлар һәр ай ахырында гаиләләре белән китап кибетенә йөри икән. Сөйләгән китаплары рус, инглиз, татар телләрендә. Барыбызда үзенә бер китап сайлап аладыр. Шуны ай эчендә без укырга тырышабыз. Әлбәттә хәзерге көндә инде без интернет аша да заказ бирәбез. Хәзерге көндә мин балаларыбызга үзем кич сайын татарча берәр азгына әкият укырга да тырышам. Инде шул китапларны күреп, татар телен белеп үсәргә тиешләрдер дип уйлыйбыз. Мин укырга яратам, спорт яратам. Спорттан карате белән футбол яратам. Китап укырга яратам. Әлбәттә, гаиләдә дини тәрбиягә дә игътибар зур. Балалар әтиләре артыннан тартыла. Раббана атина фи дунья
Сатанда фафиле карате. Хасанта, вахарма, хазбанар. Амин, Аллах бар. Уңышлы хезмәтнең нәтиҗәсе күп санлы мактау кагазлары. Үземнең балаларым да үзебезнең телебезне саклап, гореф-гадәтләребезне саклап, динебезне белеп, динебезне азрак иләнеп, дугаларны кылып, Аллаһның бер генә икәнен белеп, шунарда үстерергә тырышабыз. Үзебезнең динебезне белсеннәр, милләтебезне белсеннәр дип. Малайлар спортны да үз итә. Владик карате белән шөгыльләнә, уңышлары да куандыра. Әмир биюгә өстенлек бирә. Анжелика ыста уңган хуҗабикә. Балалар татар халык ашларын үз итә икән. Ашпешмак яратабыз, чек-чак, элеш. У нас вот недавно приходила подружка, Амирчика, да, Вика, и мы ее угощали татарской лапшой. На следующий день в классе она всем рассказывала, говорила, что не пробовала, не видела никогда, да, сынок, квадратики. Вот. Пироги мы очень любим печь. Различные. Амир сам катает тесто, да? Амир, расскажи. Да. Катаем тесто, печем, делаем все вместе. Закламы яңа ел бәйрәме. Балалы йортта әлбәттә чыршы булырга тиеш. Ә инде аны бергә бизәү көтеп алынган иң күңелле мизгелләрнең берсе. Алда озын кышкы яллар. Гаиләдә балалар белә, әти-әни ягыннан да, әби-бабайларны да тигез күрү өчен олар якын кешеләренең барысында да булып өлгерергә тиеш. Бу кечкенәдән олыларга карата ихтирамлык тәрбияләү дәрестән. Туган телебез, мәдәниятебез һәм гореф-гадәтләребез беренче чиратта әлбәттә гаиләдә сакланырга тиеш. Оренбургдан Фируза Абсалямова, Татарлар. Әйе, гаилә нигез. Ләкин бу эшне мин гаиләгә генә калдырмасым. Миңа калса, гаиләдә дә, мәктәптә дә, югары белем йортында да, хәтта республика күләмендә кеше яши, тәрбияләнә, менә һәрбер өлкәдән өлеш кертелсә, шул чакта гына бу зур эшне булдырып була. Бер гаиләгә генә ышанып, яки бер мәктәпкә генә йөкләп, миңа калса, бүгенге заманада, милләтләр бетә торган заманада, без беләбез, кайсы илләрдә нинди милләтләр югалганын, тел югала, гореф-гадәтләр, мәдәният югала. Шуның өчен бу эшкә һәр кешенең дә үз өлеше булырга тиеш. Бүгенге кешегә шул хәтле күп җирдән күп информация килә торган кешенең бәгыренә үтеп керер өчен, аның аңын уятыр өчен бер санлы тырышлык белән генә эш барып чыга торган түгел. Төмән өлкәсендә Билбау буенча көрәш ярышлары узды. Көрәшчеләр Кыскара шәһәрендә очрашты. Нәкъ менә бу шәһәрдә көрәш секциясе инде 2 ел уңышлы эшләп килә. Ярышларны оештыручы Төмән өлкәсенең Билбау буенча көрәш федерациясе. Максатлары әлеге спорт түрен таныту. Яңа ел турнирына көрәшчеләр 2019 елдагы яхшы нәтиҗәләр белән килгән. Алар да могҗизаларга ышана, ләкин келәмдә ул бары тик тырышлык нәтиҗәсе икәнен беләләр. Мне вот нравится борьба көрәш тем, то, что тут большие перспективы в спорте, то, что дальнейший путь тебе дают. Көрәштәге уңышларын күрсәтер өчен Төмән өлкәсеннән 60 көрәшче килгән. Турнир Каскара авылының спорт комплексында үтте. 2 ел элек монда Билбау көрәше клубы Батырның бүлекчәсе ачыла. Популяризация она ведет к этому, потому что и дети начинают спрашивать, и родители начинают интересоваться, потому что если будут дети завоевывать какие-то места, это их будет участие не только в местных соревнованиях, а это же и на России и так далее.
Батыр көрәш клубы Төмән өлкәсендә федерация ярдәме белән үсеш ала. Каскара, Янтык, Ослана авылларында һәм Төмәндә көрәш түгәрәкләре эшли. Ярыш алдыннан Зөлфәт Гарифуллин укучыларына киңәшләрен бирә. Янтык авылында көрәшкә мохтаҗлык зур. Тренировкаларга әтиләре, уллары, хәтта кызлары белән дә киләләр. Зал 20 кешене генә сыйдыра ала. Әтиләүчеләр күбрәк ди тренер. Безнең авылда яшьләр бик күп йөри, 20 кеше бара. Шулай әзерләнәбез, әйбәтләп, очрат атнасына тренироваться итәбез. Балаларныкы интерес бар. Бездә дә балаларга тур кызлар да тренироваться итә. Көрәшәбез, сабандуйларда, соревнованияларда участвовать итәбез. Менә бүген килдек команда белән инде аткалы җыйнабыз. Беренче урыннар, икенче урыннар, өченче урыннар. Шулай да бер әзер, настроены. Алла берсә инде теләбез безнең авылда да расширение булсын. ДКның спортзалын ремонтировать итәчәкләр безгә. Шуннан соң без күбәеп, кәнәеп, зур команда белән, зур семья белән килеп соревнованияларда участвовать итәргә насыйп булсын. Россия һәм дөнья күләм ярышларда Төмән көрәшчеләре призлы урыннарны ала башлагач, әлеге спорт төре белән кызыксыну арта. Недавно мы ездили в Казань на чемпионат России, и получилось так, что наша команда Тюменской области завоевала 2 серебряных медали и 4 бронзовых медали. Это очень хороший результат для нашей Тюменской области. Билбау көрәше федерациясының төп максаты Төмән өлкәсендә бу төргә игътибарны зурайту. Батыр клубы түгәрәкләре татар эшмәкәрләре ярдәме белән эшли. Алар тарафыннан ремонт, тренерларга хезмәт хакы. Барысы да авыл җирлегендә балалар спорт белән бушка шөгыльләнсен өчен эшләнә. Ләйсәнә Сыдырдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Ижауда яшәүче Сания Бакирова белән таныштырырбыз. Сәгать 6-да торып, эшкә китәбез. Утын да төядык, нинди эш бар, шуны эшләдек. Казакстанда бер дини бәйрәм дә ансыз үтми. Мулла Нагыйм Мусаев белән таныштырырбыз. Хайруллин Ришат. Әйтте ул мәчетне давай мин алайым, аны мин ремонтировать итәм, мәчетне ачабыз дип. Тапшыруыбыз ахырында көрәшчеләр сәхифәсе. Дәвам итәбез. Яңа ел алдыннан өлкән буынның иң олы теләге бер. Еллар имин, тыныч килсен. Ижауда гомер кичерүче Сания Мирсаяп кызы Бакирова декабрьдә 90 яшен тутыра. Сугыш башланганда аңа 12 яшь була. Фронт өчен урман кисә. Хатирәләре йөрәк түрендә. Ул аларны башта балаларына сөйләгән, хәзер ыныгчыкларына. Безнең хәбәрчеләребез белән дә уртаклашты. Сугыш үткәнгә, 50-лыкка. Сания апа Бакированың оныгына сөйләр истәлекләренең кайсылары моңсу сугыш еллары белән бәйле. Бала һәм үсмер чагы авыр хезмәттә үтә. Фронт өчен урман кисә. Авылдан Әгерҗегә кадәр 40 чакрым җыяу баралар. Аннары вагоннарга төяп эш урыннарына, баракларда яшиләр. Сәгать 6-да торып, эшкә китәбез. Урман içine kırıp ışlayırız konusunda. Kadra boylar kesip koyular, biz seydirek vagonlarga. Ama ucuzda türlü iş oldu indi. Otun da tüyadık, nindi iş var, şunu işledik. 400 gram biberler, benim iptaşlarım şu 400 gram beni duşka bilerler. Ben bir şapıtıradırayım, tamağım tuyadırayım. Ondan enkeyler beren kiptirip civereleri oşka tavırga. Şu beren kipken berengi bilen oşap içip ormanga kırıp gitediriz. 4 yıl şulay, qara күздән язга кадәр урманда эшлиләр. Әти-әниләре азыкны кеше аша җибәрә торган була. Кышкы салкыннарда чабатадан эшлиләр. Бердән-бер абыйсы Рәсим яшен олырак күрсәтеп фронтка китә. Махачкала шәһәрендә һәлак була. Җиңү хәбәре килгәндә, Сания апа урман эшеннән кайтып авылда була. Әбин койда җылап, сугыш үткән дип. Сания апага бәхет елмая. Фронтлар узган егеткә кияүгә чыга. 3 бала тәрбияләп үстерәләр. 90 яшен тутырган. Инде оныкларының балалары үсеп килә. 7 яшьлек Амилә әбисе белән татарча гына сөйләшә. Сания апа Яңарыш газетасының һәр санын укып һәм җыеп бара. Балалары, оныклары өчен һәрчак дугада. Чыршы бизәүче оныкчыгына карый да, яңа ел имин килсен,
сугышлар гына була күрмәсен дип тели. Ә инде киләсе елда бөек җиңүнең 75 еллыгы. Аны да күрергә насыйп булсын ветеранга. Удмуртиядән Нәзир Нигъманов, Фәнзилә Зиядинова, Татарлар. Киләсе видеоязмада без сезне Казакстан Республикасының Җаек шәһәрендә гомер итүче Мусаев Нәгыйм Зөлкәрнәй улы белән таныштырырбыз. Аның барлык туганнары Җаек җирләрендә 500 елдан артык гомер иткән. Зөлкәрнәй улы Нәгыйм бүген күренекле татар мулласы. Бер генә дини бәйрәм дә Нәгыйм агасыз үтми. Таңсылу Насыйрова дәвам итәр. Мусаев Нәгыйм Зөлкәрнәй улы Җаек янында урнашкан Скворкино авылында дөньяга килә. 7 еллык сала мәктәбен, соңрак Җаек уку көллиятен тәмамлый, төрле елларда ремонтчы, җитәкче, механика белгече булып хезмәт итә. 1986 елны татар мәдәниятен, телне үстерү максаты белән татар үзәге оеша. Берләшмәгә нигез салучыларның берсе Нәгыйм Мусаев була. 1994 елда татар үзәге катнашында Габдулла Тукай йөргән Кызыл мәчет язмышы хәл ителә. Хайруллин Ришат. Ол болды председатель, ол әйтті, ол мәшітті давай мен алайым, ремонт ясаймын, мәшітіні ашабыз деп. Шол мәшітіні Ришат зәтті. Нәгыйм абыйның әтисе Зөлкәрнәй әфәнде мөгаллим була. Ул Җаекның Мортаза мәчетендә мөәззин булып хезмәт итә. Улын да дин белән ул таныштыра. Әтәрбәгән ләзина әзгүркун билисәни. Bir rahmetle Erham Rahim'in. Uşu ukan Kur'an ayatlarım birinci Allah Teala'nın rızalığı için olsun. Халим Нәгыйм улы шулай ук әтисенең йомышын дәвам итүче. Бүген кайбер дини мәҗлесләргә дә ул Нәгыйм абыйга алмашка йөри. Инде ничек әйтергә, воспитаниемә күз алдында күргәч инде өйрәнәсең бит. Шуңа карап. Нәгыйм Зөлкәрнәй өендә өстәлләр дә түгәрәк. Кишләрне күмәкләшеп үткәрү үзе бер матур йола. 2011 жылдан бері абыйны білем. Мұғалім екен. Шонан мен енді атеист болдым өмір бойы. Анан соң Фатиха Ихлас сүресін жатлап алып, абай айтты, сен діннен хабарың болу керек, 60-қа жеткеш. Шонан соң қазір енді мына садақаларда шақыралар, садақа өткізем, дұға оқимын. Яхшылык теләмен. Менә шулай яши безнең милләттәшләребез Җаек шәһәрендә. Үз татар мулласы белән бергә элек-электән килгән милли йолаларны үткәреп саклап бара. Таңсылу Насырова, Татарлар, Җаек шәһәре, Казакстан. Көрәш билгеле бер кануннары, үзенчәлеге булган спорт төре. Бүген без сезне Татар-Башкорт милли спорт көрәше федерациясе билгеләре белән таныштырырбыз. Игътибарыгызга көрәшчеләр сәхифәсе. Экранда сез Татар-Башкорт милли спорт көрәше федерациясе эмблемаларын күрәсез. Һәр сүрәт символик мәгънәгә ия. Һәр берсенә аерым күзәтү ясыйк. Билге көрәш келәме рәвешендә. Уртада сөлге тотып бил алышучы ике көрәшче. Алар яшел имән агачы фонында. Бу исә яшеллек, ныклык, табигать һәм сабан туена ишарә. Агач милли татар нәкышы рәвешендә бирелгән. Көрәшчеләрнең баш өстендә батырларга бирелә торган бүләк тәкә символы. Иң өстә милли бизәк, лалә чәчәге, аста сабан ашлыгы, бодай символы. Ә агач тирәле зәңгәр күк йөзе. Икенче рәсемдә беренчесе белән охшаш. Аерма бер-берсенең кулларын кысышып торучы ике көрәшче һәм Татарстан байрагы. Шулай кояшны өлгергән иген кырларын муллыкны белдерүче алтын су сары төсләрнең өстенлеге. Бу эмблемалар 2001-2003 елларда кулланылышка керә. Эмблемаларның авторы рәссам Дифак Рахматуллин. Дифак Гатаулла улы Рахматуллин 1951 елның 8 февралендә Бөгелмә районының Татар Димскәй авылында туа. 1975 елда Казан сәнгать училищесын тәмамлый.
1991 елдан Россия рәссамнар берлеге әгъзасы. 2007 елда вафат. Алда сөйләгән эмблемаларны нигез итеп алган күкрәк билгеләре дә бар. Экранда сез батырларның күкрәк билгесен күрәсез. Ул төрле көрәш ярышларында беренче урыннарны алган пәһлеваннарга бирелә. Ә менә икенчесе татар көрәшен үстерүгә аеруча зур өлеш керткән шәхесләрне бүләкләү өчен булдырылган 585-нче клеймәле алтын билге. Ул 100 дәнәдә эшләнелгән. Бүген 80 кешегә бирелгән. Һәр билге санлы. Беренче санлысы Татарстан Көрәш Федерациясының иң беренче җитәкчесе Шәрәфетдинов Дамир Рәүф улына тапшырыла. 50-нчесе Марат Готов улы Әхмәтовта. 80-нче билге иясе Вакыйф Тимерша улы Дәүләтшин. 19-нчы санлы алтын билге иясе белән якыннанрак танышыйк. Мен шушы знакка лайык булдым 2002 елда, 94-98 елларда Петряш районында начальник сельхозуправления булып эшләдем. Һәм шунда бөтен Петряш көрәшчеләрен җыеп, 95 елны Түбән Кама шәһәрендә Муса Җәлил турниры үткәрде. Шул турнирны оттык. Шуннан да язмыш 98 елдан 2005 елга хәлле балык бистәсендә эшләргә язды. Район башлыгы булу. Һәм монда да команда туплап 2002 елны без республика буенча үткәрелә торган Мисселхоз ярышларында команда беренче урынны алды. Менә шу уңышларны искә алып, миңа шул чордагы җитәкчеләр инде алтын знак бирделәр. Һәр хезмәтнең нәтиҗәсе бар, ә ул бәяләнә. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Исән-имин булыгыз.